أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Adam balası kişi şu dünyaya kilgen birinci günden tuğan dünyasına tığız beylene. Şundan da kilgen birinci günden uk. Biz bizning ko'kragan izlibbiz. Chunki bizga asharga rizq kerak. Şulay yok şarak kilishda yata olmaymiz. Bizni tirib qo'yalar ko'krakka, bilawga. Tura-bara dünyaga bulgan beylenişimiz tagında arta. Bizge rizıklarının da türlüsü kerek bula başlay. Bizge kiyimlerinin de türlüsü kerek. Şuшы tuğan jerimizden, aytik şifaxanadan bizni alıp baralar yurtqa. Demek turarga urun kerek. Менә şulay itip bu dünyada ihtiyaçlarımız günden-gün arta bara. Менә şuшы dünyaga bulgan beylenişimiz Dünyaga bizning bulgan ihtiyacımız dünya артыннан куырга һәм шушы dünya bizga bergan әйберләрне җыярга мәҗбүр итә. Әгәр дә игътибар итсәк, чыннан да хәзерге вакытта кеше кирәк дип ашарга кирәк, киенергә кирәк, балаларны үстерергә кирәк, һәм дә булмаса укытырга кирәк, һәм башка шундый сәбәпләр белән эшли, мал җыя, акча җыя. Чөнки нәрсә генә алам дисәң дә бу дөньяда алар бөтенесе акчага бәйле. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шушы акча артыннан куган вакытта бу акчаның җитәрлек күләме бармы икән? Менә шушы инде миңа җитте дип әйтерлек сүз кайчан җитә? Я булмаса фәкыйрлек белән байлыкның төшенчәләре, аңлатмалары нинди икән? Бүгенге көнгә кадәр бер генә кеше дә бу сорауга җавап бирә алмый. Мәсәлән, урамда туктатып торасаң кешедән, сиңа күпме акча кирәк дисәң, ул 1 миллион ди. Икенчесен туктатсаң, 10 миллион ди. Өченчесен туктатсаң, 1 миллиард ди. Әгәр дә кешегә әйтсәң, синең торыр урының бармы? Бар. Киемең бармы? Бар. Ашарга ризыгың бармы? Бар дип әйтә. Инде җитәме сиңа бөтен әйбер дисәң, юк ди. Шулай булгач, бу дөньяда булган безнең байлыгыбыз, ымтылышыбыз нәрсәдән гыйбарәт? Без нәрсәгә ымтылырга тиеш, һәм шушы байлыкны без ничек җыярга тиеш? Советлар чоры таркалганнан соң, Советлар чорында инде без яшәдек ниндидер бер ихтыяҗлыкта. Нәрсәдә булса безгә кирәк булса, бу әйберне бик зур тырышлык белән табырга кирәк иде. Каядыр барып, чират торып, талоннар алып, я булмаса чит илләрдән заказ биреп, кемнәрдер аркылы моны юнәтергә кирәк иде. Хәзер килде иреклек, мал иреклеге, әйбер иреклеге, базар иреклеге, һәм без сукырларча шушы булган бөтен әйберне үзебезгә җыя башладык. Әйберебез арткан сайын байлыгыбыз арта дидек. Шуның аркасында кешеләр белән ярышу китте. Мин байрак булам, юк, мин байрак булам дидек. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласының менә шушы җыйган байлыгы кешенең кем икәнен билгели башлады. Байлык күбрәк булган сайын, ул дәрәҗәлерәк димәк. Байлыгы түбәнрәк, әзрәк булган сайын инде, димәк, аның урыны да шушы җәмгыятьтә түбән булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр, без дөрес юл белән барабыз микән? Бу ялгыш юл түгел микән? Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Валлаһу ганиюн ва антум фуқара." Аллаһ Тәгалә бай, ә сез фәкыйр ди. Ни өчен алай дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Байлыкның нигезе ике әйбердән тора. Мәсәлән, шул Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Вал-ахирату хайру ва абqa." Ахират ул әйбәтрәк ди һәм мәңгелек ди. Ахиратның менә шушы ике сыйфатын Аллаһ Тәгалә безгә әйтә. Ул әйбәтрәк һәм мәңгелек ди. Димәк, ахиратның кыйммәтен, байлыгын, дәрәҗәсен Аллаһ Тәгалә шушы ике сүз белән билгеләде. Менә бу ике сүзне дөньядагы байлыкка каратып буламы? Дөнья байлыгы әйбәтрәкме? Мәңгелекме? Берсенә дә туры килми. Без төзегән йортлар ишелә, алган машиналар чири, ватыла. Безнең булган үсемлекләребез, алган орлыкларыбыз бу үсемлекләрдән, байлыкларыбыз алар да бузыла, алар да чири.
Булган күлләребез сайга, урманнарыбыз яна, шулай кортлар ашый. Ягъни без нәрсәгә генә ия булсак та бу дөньяда, булар бөтенесе дә бетүчән. Ул яхшы түгел. Икенче сыйфаты бу байлыклар мәңгелек. Кемдер әйтә менә бит алтын мәңгелек ди. Алтынны без җыеп куйсак, күп итеп үзебезгә, мәсәлән, иебезгә тутырып куйсак, ул череми дә, бетми дә, шунда кала ул ди. Ләкин син бетәсең. Алтын өстенә менеп утырсаң да, көннәрдән бер көнне вакытың җиткәч, шушы үлгәннән соң, алтын өстеннән сине истерәп төшерәләр. Һәм аның урынына икенче кеше менеп утыра. Шулай итеп, бу дөнья байлыгына ахыр чиктә без бер кайчан да ия була алмыйбыз. Чөнки үлү белән бу дөньяның бөтен малыннан аерылып китеп барабыз. Менә шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә шушы сүзләр белән, мин әле китергән ике генә аят белән кешенең байлыкка карата мөнәсәбәтен белгиләп куя, тәртипкә сала. Әйе ди, дөньяга сез мохтаҗ ди. Дөнья сезгә кирәк ди. Ашар өчен, кием табыр өчен, торырга урын кирәк. Әмма шушы дөнья байлыгы артыннан җыеп, дөнья байлыгы артыннан куып, шушы байлыкны җыеп, бер туктаусыз тупласагыз ди, ул сезгә яхшылыкка китерми ди. Сез ул әйбергә барыбер хуҗа була алмыйсыз, я булмаса ул әйберләрегез барыбер сезнең бозылып юкка чыгачак ди. Шулай булгач, менә без үзебезгә шундый нәтиҗә ясарга тиеш. Бу дөньяда бәхетле булам дисәң, син дөньядан ал кирәген. Ә кирәк сиңа нәрсә? Торырга урын. Ул ниндидер 500-1000 квадрат булырга тиеш түгел. Сиңа бит ятып якларга 2 квадрат метр җир җитә. Шуңа күрә дә торырга урының булсын. Бүген ашарга, эчәргә ризыгың булсын. Безнең аш казанга бер уч ризык керә. Артыгын барбер тыга алмыйсың син аны. Бүген киярлек киевең булсын. Син бит бер тәнгә 20-35 киемне барбер кия алмыйсың. Менә шушы ихтыяҗны үзеңгә җитәрлек итсәң, шуңа канәгать булсаң, бик бәхетле яшәргә була. Кешедән дә көнләшмичә. Үзеңне теге сәламәтлегеңне бетереп, эшләрдә эшләмичә. Инде бу кеше артыннан куып тотам дип депрессиягә бирелмичә, дөньяның матурлыгын, рәхәтен күреп яшәргә бик мөмкин. Әгәр дә инде син моны күрә алмасаң, ахирет байлыгын, шушы дөнья байлыгыннан истенрәк итмәсәң, бу очракта бу дөнья байлыгыннан да мәхрүм буласың. Теге дөньяга баргач та сине көтеп торырлык байлык булмый. Чөнки дөнья артыннан гына куып, дөнья байлыгын гына җыеп яшәгән кеше, ул бу дөньяда бәхетсез була беренчедән, икенчедән теге дөньяга барганда да гыйбадәтсез бара. Чөнки гыйбадәткә, дингә аның инде вакыты калмаячак. Менә шушы мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге безнең замана чиреннән, байлык артыннан куудан, мал җыюдан Аллаһ Тәгалә безне саклый күрсә иде. Күңелебезгә тынычлык, матурлык табырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, җиткән мал әйбәт ди. Күп мал дими, җиткән мал ди. Әгәр мал үзеңгә җитәрлек булса, менә шушы ул байлык. Ә җитәме юкмы, монысы инде безнең үзебездән тора, канәгатьлегебездән һәм дөньяга бәйле булуыбыздан. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.